الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية سرا وعلانية يرجون التجارة لن تبور صدق الله العظيم Әмма бәгъд, барча галәмнәрне, кешеләрне вә җеннәрне, барча җанлы һәм җансыз мәхлукларны, күкләрне вә җирләрне, җирне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһка барча мактау, олуглау, рәхмәт һәм сәламнәребез, рәхмәтләребез, шөкерләребез булып торсын иде. Вә һәм дә ошбу дөньяда яшәп, безгә, сезнең белән безләргә шушы туры юлны, дин юлын, матур юлны, якты юлны, Үзенең яшәү үрнәгендә күрсәтеп калдырган сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез, сәламнәребез, кайнар сәламнәребез ирешеп торса иде. Вә һәм дә шушы җомга көнен олуглап, шушы Аллаһның йорты булган Мәчетләргә җыелышкан, Аллаһы Тәгаләнең әмеренә буйсынган мөэмин-мөселман кардәшләрем, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчаларыбызның ошбу дөньяда бәндәчелек белән белеп һәм белмичә кылган зур һәм кече гөнаһ-хаталарыбызны, ялгышлыкларыбызны, кимчелекләребезне Үзенең киң мәгъфирәте белән ярлыкаса, гафу кылса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Иннәлләзина ятлуна китабаллаһи ва акамус салата ва анфаку мимма разакнахум ва анфаку мимма разакнахум сирран ва аланиятан ярҗуна тиҗаратан лан табур. Садакаллаһул азим. Менә бу аятьтә өч төрле кеше турында сүз бара. Беренчесе Ятлуна китабаллаһи. Аллаһ Тәгаләнең китабын укучылар. Коръәни Кәрим турында сүз бара. Коръәни Кәримне укучылар. Икенчесе ва акамус салата. Ягъни икенчесе ул да булса намазларын торгызучылар. Намазларын укучылар гына түгел, ә торгызучылар, аның аны тиешле рәвештә, ашыкмыйча, хошуглык белән, ихласлык белән укучылар. Вә әнфәку мимма разакнахум. Һәм өченче төркем кеше турында бара, ул да булса әнфәку нәфәка, ягъни үзеңнең малыңнан Аллаһ Тәгалә сиңа биргән ризыктан, Аллаһ Тәгалә сиңа биргән муллыктан, Аллаһ Тәгалә сиңа насыйп иткән байлыктан өлеш чыгару. Сирран вә алания. Яшереп һәм күрсәтеп. Ачыктан-ачык та кайсы бер кешеләр кыла ала, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен, башкаларга үрнәк булсын өчен. Һәм инде кайсы бер кеше үзенең ихласлыгында инде ышанып бетә алмаса, ул вакытта инде яшереп кылу хәерлерәк була. Менә бу өч төрле кеше турында Сүз бара, Аллаһ Тәгалә алар турында әйтә, алар шундый солых төзегән, шундый килешү төзегән булалар, кайсысы бернинди зыян да китермәячәк, бернинди кимү, кимү, зыян бирми торган шундый килешү төзегән булалар. Без бу дөньяда һәрберебез ниндидер килешүләр кайчандыр төзибез. Кемдер йорт сатып ала, кемдер йорт, йорт салдыра, кемдер машина сатып ала, кемдер ниндидер эш башлый, һәрберебез ниндидер килешүләр төзергә туры килә. Һәм инде без шушы килешүне төзер алдыннан без инде ныклап-ныклап уйлыйбыз. Моның зыяны безгә булырмы, зыяны булмасмы? Анда берәр нинди теге подводный камень дип әйтәләр бит инде, теге яшерен бернинди зыян китерә торган сүзләре юк микән, шуларны уйлыйбыз, ныклап-ныклап, бәйнә-бәйнә уйлаганнан соң, һәм инде әгәр дә нинди дә булса килешү безнең тормышыбызга шулкадәр зур уңыш китерүенә ышансак, без инде бу килешүне кулдан ычкындырмаска тырышабыз, тизрәк төзергә тырышабыз. Ләкин менә бу килешү ниндидер уңышлар китерсә дә, зур уңышлар китерсә дә, бу безнең шушы дөнья тормышы. Ул кыска вакытлы. Ә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шундый килешү турында сүз алып бара, ул да булса, беркайчан да зыян китерми, беркайчан да кимеми торган килешү. Ул ахирәт байлыгы, ахирәт уңышына китерә торган килешү. Без чыннан да кеше, кеше, һәрберебез шушы дөньяда тормышыбыз өчен, дөньябыз өчен никадәр тырышабыз. Никадәр дәртебезне, вакытыбызны, энергиябезне, көчебезне сарыф итәбез. Кемдер йорт сала, еллар буе, ничәмә-ничә еллар буе йорт сала. Кемдер ремонт ясый, икешәр ел ремонт ясый, күпме көннәрен йокла, көннәрен, төннәрен йокламыйча, күңелләренә тынычлык таба алмыйча, акча табып, эш табып, сатып алып, ремонтлар ясый ике ел буе. Һәм шуннан соң инде фатирына, йортына урнаша. Һәм шуннан соң күпмедер гомер яши шушы йортында. Әлбәттә, беребез дә мәңгелеккә килмәгән. Һәрберебезнең кайтасы урыныбыз мәгълүм, билгеле, ул да булса ахирәт тормышы, ул да булса барзах тормышы. Үзебезнең вакытыбыз җиткәч, шушы дөньядан күчәбез. Һәм шушы ничәдер дистә ел яшәү өчен кемдер ремонтын ясый, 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 әле урнашып та җитешә алмаска мөмкин, Аллаһ Тәгалә аны үзенең тарафына ала. Барзах тормышы, аның әҗәле җиткән була. Кеше менә шушы дөньяда шулкадәр тырыша, шушы дөньяда ничәдер күпмедер вакыт яшәү өчен генә шулкадәр тырышлык куябыз. Чөнки уйлап карасак, һәрберебезнең тормышыбыз чикле, һәм инде ул бик кыска. Аны безгә шайтан гына, иблис мәлгун гына озын итеп күрсәтергә тырыша. Чөнки кем озын дип уйлый тормышын, кем мәңгелеккә килдем дип уйлый, ул инде төрле бозыклыклар кыла, ул гыйбадәттән читләшә, Аллаһы Тәгаләдән ерагая. Ләкин уйлап карасак, төптәнрәк уйлап карасак, менә бүген безнең 2022 ел, мисал өчен, кайчандыр 5022 ел җитәр, мисал өчен. Ахирәт, кыямәт көне җитмәсә. Һәм инде безгә кадәр дә күпме кешеләр яшәгән, безнең эрага кадәр. Шулай, шулай итеп, әгәр дә шулай өстән уйлап карасак, без анда каядыр булып калганбыз. Кыска гына бер гомер, ничәдер дистә, алты, җиде, сигез дистә ел яшәп киткәнбез. Шушы 21 гасырда Аллаһ Тәгалә безгә яшәргә насыйп иткән. Шушы 21 гасырда без ниндидер гамәлләр кылганбыз. Һәм инде аны искә дә төшерүче булмаячак. Тарихта язылып калган галимнәр я булмаса башка кешеләр аларны әле искә алалар. Ләкин тарихта ниндидер тарих битләрендә үзенең гамәлләрен дә калдырмаган кеше турында искә дә алмаячаклар ничәнчедер елларны. Һәм шушылай уйлап карасаң, чыннан да кеше тормышы бик кыска. Һәм шушы тормыш өчен алты, җиде, сигез дистә ел өчен, әле ул яхшы дигәндә, күп дигәндә, шулкадәр тырышабыз. Ләкин бу тормыштан соң мәңгелек тормыш безне көтә, ахирәт тормышы, барзах тормышы. Менә шушы тормыш өчен без инде бу дөньяга караганда да хезмәтебезне тагы да артыграк куерга тиеш. Бу дөньяга да куерга кирәк, әлбәттә, хезмәтне, тормышыңны җиткерергә кирәк, тормышыңны төзергә кирәк, ләкин ахирәтне Аны аскарак куерга түгел, әгәр дә бүген, мисал өчен, ниндидер эш булмаса, намазга барам дип түгел, ә иң беренче намазга барам, аннан соң эш булса, эшне эшлим. Менә шулайрак дип уйлап, без инде ахирәт тормышы турында ахирәтебезне һәрвакытта өстен куерга кирәк. Чөнки ахирәт ул безнең мәңгелек кайтасы урыныбыз. Һәм менә шушы шушы очракта, әгәр дә без Иншә Аллаһ, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанып, Аллаһ Тәгаләгә гамәл-гыйбадәтләребезне кылып, намазларыбызны укып, көчебезне жәлләмичә, дәртебезне, вакытыбызны жәлләмичә, ахирәт көнебезгә, ахирәт тормышыбызга әзерләнсәк, без инде, иншә Аллаһ Тәгалә, зур дәрәҗәләргә, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, Аллаһ Тәгалә теләсә, зур дәрәҗәләргә ирешербез. Аллаһ Тәгалә алар турында әйтә, аларның урыны күкләр һәм җирнең киңлеге булган Күкләр һәм җирнең киңлеге булган җәннәт бакчалары. Алла Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Сабику иля мәгъфиратин мир раббикум ва җәннәтин ардуха ардуха кa'ардис самаи вал арди уиддат лилләзина аману биллаһи ва Ягъни Сәбику, ашыгыгыз илә мәгъфира. Раббыгыздан мәгъфирәткә һәм киңлеге күк белән җир киңлегенә тиң булган җәннәткә ашыгыгыз. Ул Аллаһка иман китергән кешеләр өчен әзерләп куелган. Бу Аллаһның юмартлыгы. Ул аны теләгәненә бирер. Аллаһ олы юмартлык иясе. Менә шушы җәннәткә, җәннәтнең киңлеге җир һәм күкләр киңлеге булган җәннәткә ашыгыгыз, дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына китерә торган гамәлләр кылырга, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылырга, Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгаләне бөекләп, аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә ашыгыгыз, чөнки без беребез дә белмибез, кайчан безнең әҗәлебез җитә, кайчан безне әҗәл көтеп тора. Әҗәл килгәннән соң безгә инде ашыгасы булмаячак, бу дөньяга дип яңадан кайтып булмаячак. Шуңа күрә мөмкинчелегең булган вакытта Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ашыгыгыз, дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Коръәннәрне күбрәк укыгыз, зикерләрне күбрәк әйтегез, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, туры юлдан алып баруын сорагыз. Аятта сорагыз дип әйтә, ягъни без сорарга тиешбез. Шул вакытта, бәлки, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп, инде күкләр һәм җирнең киңлеге булган җәннәт бакчаларына зур дәрәҗәгә, зур уңышка инша Аллаһ ва Тәгалә ирешергә насыйп булыр, әгәр дә Аллаһ Тәгалә теләсә. Әйе, Аллаһ Тәгалә теләсә, чөнки беребез дә үзебезнең гамәлләребез белән генә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп булмый. Моның турында Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям Коръәни Кәримдә безгә әйтте, безгә ягъни мәгълүмат килә. Ан Әби Һурайра радияллаһу анһу кал, кала Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям, قاربوا وسددوا واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله قالوا يا رسول الله ولا أنت قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضله Ягъни, нәрсәне аңлата? Урталыктан барыгыз һәм изге гамәлдә дәвамлы булыгыз. Ләкин белегез, сезнең берегез дә үзенең гамәлләре сәбәпле генә котылмас. Сәхабәләр инде сорау биреп әйттеләр, Хәтта син дәме, йә Расүләллаһ? Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм җавап кайтарды, Хәтта мин дә, дип җавап кайтарды Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм. Шулай, шулай булгач, без инде аңларга тиешбез, ашыга-ашыга изге гамәлләр кылган вакытта безнең иң төп максатыбыз, иң төп ниятебез ул да булса Аллаһның рәхмәтенә ирешү булырга тиеш. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешсәк, Аллаһ Тәгалә үзенең теләгән бәндәләрен, инша Аллаһ вә Тәгалә, үзенең рәхмәтенә ирештереп, үзенең вәгъдә кылган җәннәтләренә дә ирештерер, инша Аллаһ вә Тәгалә. Әгәр дә без үзебезнең гамәлләребезгә карап, мин шундый-шундый гамәлләр кылдым дип масая башласак, безнең күңелебезгә тәкәбберлек кереп утырырга мөмкин, ә бу инде Аллаһ Тәгаләнең ачуына китерә торган сыйфат. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен һәрберебезгә шушы дөньяда яшәгән вакытта булдыра алган кадәр күбрәк изге гамәлләрне кылып, вакытыбызны, вакытыбызның кадерен белеп, вакытыбызны саклап, юкка-барга әрәм-шәрәм китермичә, күбрәк Бу дөнья өчен генә түгел, ахирәт өчен дә кайгыртып, бу дөньяда йорт салдың икән, ахирәттә дә, җәннәттә дә йорт салырга тырыш. Пәйгамбәребезнең хәдисләрендә килә, фәлән-фәлән зикер кылсаң, анда йорт төзелә, фәлән-фәлән зикер әйтсәң, анда анда агач утыртыла җәннәттә дип. Шулай итеп, шушы хәдисләрне өйрәнеп, динебезне өйрәнеп, Коръән аятьләрен өйрәнеп, аны ятлап, шушы Коръән аятьләре, хәдисләр буенча, динебез буенча яшәргә, Алла Тәгаләнең сөекле бәндәләре җөмләсеннән булырга, Алла Тәгалә һәрбарчаларыбызга да насыйплардан әйләсә иде. Амин. Бәрәкәллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръәнил азыйм, вә нәфәгънә вә иякүм бил аяти вә зикрил хәким, иннәһу һуәл гафурур рахим. الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم، ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون.